Гаилә һәм мәктәп журналының апрель саны дөнья күрде. Аның тышлыгында Мисс Татарстан бәйгесенең быелгы җиңүчесе 18 яшьлек Динә Юнысова. Аның бу уңышка ничек ирешүе, ниләр белән яшәве турында үзе белән генә түгел, әти-әнисе белән дә очрашып сөйләштек. Шыгырданга барып, Юнысовлардан гаиләдә кыз бала тәрбиясе, тырыш булуның һәм уңышка ирешүнең серләре хакында белештек. Буларның барысы хакында Галия Хәбибрахманованың Татарстан гүзәлендә кунакта язмасыннан укып белә аласыз. Татарны Европага таныткан кыз. Кем ул? Бу хакта журналист Илсияр Хәйруллинаның милләтебезнең ике зур затлы нәселен берләштергән Гөлсем Камалова Акчурина турында Язмыш җиле китабында бәян иткән автор Роза Туфетуллова белән әңгәмәсендә укып белергә була. Казанның гаилә мәчете васыятнамә киләсе буынга әйтер сүз бәйгесе турында игълан итте. Шул нисбәттән васыятнамә язу тәртибен, тарихи нигезләмәләрен, дин ягыннан нотариаль дөреслеген өйрәнеп, дәүләт архивы кәгазьләрен актарып, авторыбыз Лилия Садретдинова актуаль теманы күтәрде. Журналның бу санында Туган тел олимпиадасының азаккы 3нче тур сораулары басылды. Исегезгә төшерик, әлеге бәйге КФУның филология һәм мәдәният ара багланышлар институты белән берлектә үткәрелә. Даими сәхифәләр, иманлы бала, остаханә, милли хәзинә, сәламәтлек һәм башкаларда да укучыларыбызны кызыксындырырлык темалар урын алды. Гаилә һәм мәктәп журналының апрель санын алып укырга ашыгыгыз.